Исәнмесез, Яңа Ғасыр телеканалында турыдан-туры эфирда Татарстан хәбәрләре тапшыруы. Студияда Илгиз Шәкуров. Бүгін Татарстан делегациясының Қытайға эшлекле сәфәре башланды. Оның төп мақсаты Россия-Қытай бизнес форумында катнашу. Ол иртәгә узачак. Россия делегациясын хөкүмәт рәисе Михаил Мишустин җитәкләй. Татарстаннан Рөстәм Миңнеханов һәм икътисади даирә катнаша. Безнең делегация составында сәнәгать министры КамАЗ җитәкчелеге бар. Татарстанда Қытайның генераль консуллыгы эшли, Пекинда безнең сәүдә-икътисад вәкиллеге ачылган иде. Республика рәисе провинция губернаторлары белән очрашачак, зур предприятиеләр белән таныша. Бүген иртән Казан халкы йокыдан гына уянып килгәндә, Рөстәм Миңнеханов Шанхай шәһәре мэры белән очрашырга өлгергән иде инде. Рөстәм Миңнехановны мэриядәге күргәзмә белән таныштыралар. Ул Шанхай каласы турында. Шәһәрдә 26 миллион кеше яши. Шанхай Кытайның әйдә баручы сәнәгать, транспорт, сәүдә һәм финанс үзәге булып тора. Зур энергетика җайланмалары, электр көнкүреш техникасы, җиңел сәнәгать һәм авиакосмос тармагы предприятиеләре шушында урнашкан. Татарстан делегациясен Шанхай мэры Гун Чжэн каршылый. Рөстәм Миңнеханов иң беренче эш итеп аңа очрашу өчен рәхмәт әйтә. Шәһәрегез матур ди. Мы прибыли в ваш прекрасный город в составе официальной делегации во главе с председателем правительства Российской Федерации Мишустиным для участия в российско-китайском бизнес-форуме. А поездка российской делегации – это ответный визит на правительственном уровне, очень важного для наших стран государственного визита председателя КНР Си Цзиньпина в России в текущем году. Рөстәм Миңнехановның Шанхайга беренче килүе түгел, тәүгесе 2011 елда булган. Ул чакта спортның су төрләре буенча дөнья чемпионаты уздыру өчен шәһәрләр сайлана. Һәм анда Шанхай җиңә, Татарстан тәҗрибә уртаклашырга килгән булган. Пандемия элемтәләргә тискәре йогынты ясады ди рәис. 3 ел дәвамында җитәкчеләр үзара күрешми торган. Мы тоже ощутили большие проблемы, связанные с пандемией COVID. Это был серьезный вызов, и, конечно же, мы очень благодарим наших партнеров из Китая. Мы получали здесь оборудование для изготовления средств защиты. И, конечно же, без этой поддержки нам было бы очень сложно. Татарстан белән Кытай арасындагы хезмәттәшлеккә аерым игътибар бирелде. Республиканың бүген Кытай провинцияләре белән 7 килешүе бар. Пекинда Татарстанның сәүдә-икътисади вәкиллеге эшли. КНР белән хезмәттәшлек өчен мөмкинлекләр бик күп ди Рөстәм Миңнеханов. Ике арада товар әйләнеше 58% артып, 1 миллиард 600 миллион долларны тәшкил итә. Китайский бизнес очень серьезно рассматривает Россию для организации своих инвестиций. Примером является компания ХАЭР, которая уже 5-й завод строит в нашей республике. Татарстан Россиянең алдынгы сәнәгать төбәге икәнен Шанхай җитәкчелеге дә таный. Рөстәм Миңнехановның бирегә еш килүен исәпкә алып, дустыбыз дип эндәшәләр. Ковид йогынты ясаса да хезмәттәшлекне ныгыту бик мөһим ди мэр. Кытай белән Россия арасында уртак таулар һәм елгалар бар. Без бер-беренә ышана торган күршеләр. Әлеге хезмәттәшлек нәтиҗәсендә Шанхай белән Татарстан арасында да дустана мөнәсәбәтләр урнашты. Икътисад, спорт һәм туризм юнәлешендә бергә эшлибез. Цифрлы икътисад, IT, 2000 Кытай студенты Казанда укый. Вузлар арасында фәнни үзәкләр, туризм һәм спорт тармагында элемтәләрне киңәйтергә кирәк дигән фикерләр яңгырады. Әгәр дә Шанхай, Казан арасында туры авиарейс ачылса, мөнәсәбәтләр һич шиксез ныгыр иде дигән өметтә җитәкчеләр. Рөстәм Миңнеханов Кытай спортчыларын киләсе елга киләчәк уеннарына чакырды. БРИКС илләре саммитына көтеп калачагын әйтте. Рания Абдрахманова, Яңа Гасыр каналы. Татарстанда бу атнада бик эссе булачак. Республикада челләм, аномаль җылы һава торышы урнашты. Бүген температура 28 градуска кадәр күтәрелде, иртәгә 30 градуска кадәр эссе булачак. Татарстан урманнарында янгыннарны булдырмас өчен өстәмә чаралар күреләчәк. Ел башыннан бирле республикада 800дән артык ут кабу очрагы теркәлгән. Бу узган елның шушы чоры белән чагыштырганда 5 тапкырга күбрәк. Бүген Татарстан хөкүмәте йортында гадәттән тыш хәлләр комиссиясе утырышы үтте. Премьер-министрның беренче урынбасары Рөстәм Нигъмәтуллин әйтүенчә, йорт тирәсен тәртипкә китерәм дип, коры үлән, чүп-чар яндыралар. Бу зур янгынга китерергә мөмкин. Быел иң еш янгын чыга торган районнарны да атадылар. Исемлекнең башында Түбән Кама тора. Әйтеп узам тагын, максат именно үзебезгә бурыч куябыз. Китермәскә урманга. Анда урманга керсә бик авыр була.
Урман хуҗалыгы министры Равиль Кузюров бүгенге һава торышын урман өчен бик куркыныч дип атый. Янгын чыгу ихтималы көннән-көн арта. Айлар буе яңгыр яумаган районнар бар. Бүгеннән 21 көнгә яңадан шикләү кертелә. Әгерҗе, Азнакай, Аксубай, Баулы, Зәй һәм тагын 10 артык районда урманнарга керү тыела. Яңгырлар булмау, ул менә бергә объемы белән класс пожарной опасности күтәрә инде. Бүгенге көнне Юго-Восток безнең районнарыбызда инде 5-нче класс, 4-нче класс. Булай бөтен кешеләребез бар, бөтен силы, бөтен ниләребез круглосуточный патрулирование, төнне көндез готовность безнең МЧС коллегалар белән бергә инде. Гадәттән тыш хәлләр комиссиясе утырышын Рөстәм Нигъмәтуллин уздырды. Ут чыкканны көтеп тормаска, аны булдырмау чарасын күрергә кирәк ди ул. Ел башыннан бери Татарстанда 800 тапкыр янгын теркәлгән. Бу вакытта узган ел 200 генә була. Что касается вопроса... Тиешле җитәкчеләр җаваплылыкны аңларга тиеш, шар яндыру турында гына сүз бармый. Урманнарга якын урнашкан зур оешма сәнәгать җитәкчеләре бу хакта онытмасын. Шулай ук тимер юлчыларга да кагыла. Әйтик, тепловозларның төтен трубасында ут ышкынын сүндерү җайланмасы тиешле таләпләргә туры килергә тиеш. Актаныш районында шулай ничә хәҗәт җанып китте, иләр җанып китте. Гадәттән тыш хәлләр министры Рафис Хабибуллин кабат Актанышны мисалга китерә. Янгын сүндерүчеләргә иң җитди таләпләр куелган. Апрель айында республикада коры үлән яндыру нәтиҗәсендә 16 корылмага ут капкан. Шуларның 4се торак йорт. Вакытында тиз чыкса, и шуның өчен кирәк лич состав булырга тиеш подготовленный инде безнең техника әзердә булырга тиеш. Шуның өчен шул реагирование булса безнең проблемалар булмый. Реагирование кемнең зона ответственности, кем чыгарга тиеш, шуларны карап башласак, бездә дә шулай булачак башка регионнарда. Республика күгендә көн сайын махсус самолет күзәтеп очып йөри. Кайда төтен күренә, янгын сүндерүчеләргә хәбәр юллана. Быел иң еш янгын чыга торган районнарында атадылар. Исемлекнең башында Түбән Кама тора. 156 очрак теркәлгән. Әлмәттә 84, Тукай районында 76. Түбән Кама, Тукай районы, Новошишминск районы, менә 3 район. Монда нәрсә буенча күрсәтелә инде бу шүпчәр. Чирем яндыру, чирем яна, анасын шундан да инде авыл хуҗалык басуларда янулар күп. 5 тапкырга узган ел белән күбрәк. Кайбер районнарда янгыннарның артуы җирле җитәкчеләргә бәйле булмаса, Түбән Кама, Мөслим, Чистай районнарында кайбер җитәкчеләр вәкаләтләрен арттыруда шикләнелә. Например, некоторые главы сельских поселений обозначенных, вот такие, как Камско-Устинский район, Ютазинский. Кама тамагы, Актаныш, Шермешән, Кокмара, Тәтеш районнарындагы авыл җирлеге башлыклары янгынга каршы кагыйдәләрнең 63-нче пунктына таянып, шуп үләннәрен яндыру турында мөстәкыйль карар кабул итәләр. Кто там, как это, особо умный, там порядок есть. Кеманда шундый акыллы, хокуклар белән бергә тиешле таләпләр дә бар. Кем аны тәэмин итми, бераз гына хилафлык бар икән, штраф түләячәк. Белгечләр әйтүенчә, атна дәвамында республикада менә шундый эсселек булачак. Бары тик 27-28 май көннәрендә генә бераз явым-төшем булуы ихтимал. Мондый шилләдән соң хәтта кыеп яуган яңгыр да күлгә төшкән бер тамчы кебек кенә булачак. Шуңа күрә янгын сөндерүчеләр халыкка ут күз белән үтәдә сак булуны сорый. Илдар Сафиуллин, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Курган өлкәсенең янгыннан зыян күргән Татар авылы Эшкин Йолдызга бүген чираттагы гуманитар ярдәмне озаттылар. Биектау районының Кыркачык икмәк кабул итү предприятиесе 10 тонна ярма җибәрде. Карабудай, борчак, арыш һәм арпа. Бу инде 3нче гуманитар ярдәм, моңарчы 20 тонна ярманы Донбасска юллаган булганнар. Эшкин Йолдыз авылына да кабат булышырга тырышырбыз диләр. Үзебезнең татар милләт халкын инде күрдек, шушындый зур фаҗигага дучар булганнарын, шуңа күрә һәрбер кеше тик кырыйда кала алмый дип санап инде ярдәм итәргә булдык. Без группалар җитештерәбез инде. Шул үзебезнең дә теге халыкка әзрәк ярдәм тисен дип шушындый эшләргә булдык. Эшкин Йолдыз авылында яшәүчеләргә Татарстан эшмәкәрләре төзелеш материаллары белән дә булышкан. 1 миллион сумга якын акчага 20 тонна йөк туплаганнар. Бу 30 төрле кирәк-ярак, канализация турбалары, радиаторлар, электр чыбыклары. Исегезгә төшерәбез, Курган өлкәсенә Казаннан җибәрелгән беренче гуманитар йөк 12 майда барып җиткән иде. Бүгенгә Татар конгрессы ачкан махсус счетта 4 миллион ярым сум акча җыелган.
Татарстан мусульманнары үшін күренекле вакыйга пейгамбәрбез һәм аның сахабаларының экспозициясе бүген борынгы Булгардан Казанга күчерелде. Аларны Казан Кремлендәге Кол Шәриф мәчетенә урнаштырдылар. Әлеге карар кичә изге Булгар җыены вакытында кабул ителә. Шунда ки пейгамбәр гаиләсе белән бәйле кадерле 10 ядкар 4 көнгә дип Булгарга куелган иде. Аларны күрергә теләүчеләр шул кадәр күп була, Казанга күчереп күбрәк кешегә карарга мөмкинлек бирәләр. Әлеге әйберләр Дагыстан мөфтиенең коллекциясендә саклана. Аларны Махачкаладан махсус рейс белән Казанга җомга көнне китерделәр. Башкаланың Кол Шәриф мәчетенә мөселманнар агыла, урамнан ук чират торып керәләр. Монда 2 көнгә генә Мөхәммәд пәйгамбәрнең шәхси әйберләрен алып килделәр. Мондый хәлнең республика тарихында булганы юк иде әле. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаху алейхи ва саллям хәзрәтләренең май саклана торган әйманың кәсәсе. Әлеге кәсәдә Мөхәммәд пәйгамбәр май саклаган. Ул яшәгән чорда мондый савытларны агачтан ясаганнар. Госман дәүләте вакытында пәйгамбәрләргә хөрмәт йөзеннән кәсәләрне көмештән әзерләп, асыл ташлар белән бизи башлыйлар. Тарихыбызда мондый күренеш беренче мәртәбә. Пәйгамбәрбезгә һәм аның сахабаларына кагылышлы булган шушы ядкәрләр аша иншалла халкыбызның тагын да күңеле нечкәрер, бердәмлегебез артар, Алла биргән булса. Дагыстан мөфтиенең шәхси экспозицияләрендә кадерләп сакланучы 10 экспонат Казанга 2 көнгә генә китерелде. Бу Мөхәммәд пәйгамбәрнең, аның гаиләсенең һәм тарафдарларының шәхси әйберләре. Май кәсәсеннән тыш Аллаһ илчесенең кылычын, чүлмәген, комганын, су савытын һәм күбәсен күрергә мөмкин. Бу Мөхәммәд пәйгамбәрнең сахабәсе Билалның комганы. Ул беренче булып азан әйткән мөселман. Бу кыйммәтле әйберләр Гарәп ярым утрауының төрле илләрендә яшәүчеләрнең шәхси архивларында саклана. Дагыстанда мондый күргәзмәне оештырып, безнең халыкның ядкәрләрен ничек кадерләвен күргәч, аларның кайберләрен бездә дә калдырырга карар кылдылар. Хәзер республикабызда берничә дистә шундый кыйммәтле әйбер саклана. Күргәзмәдәге иң кыйммәтле экспонатларның тагын берсе ул Мөхәммәд пәйгамбәрнең кызы Фатимага бүләк иткән шушындый кул тегермәнен. Ул 2 таштан гыйбарәт. Аларның арасына ярманы салып, он тарттыра торган булганнар һәм соңыннан Фатима шул оннан әтисе һәм үзенең ире өчен ипи пешергән. Ничә гасырлар сакланган соңгы пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаху алейхи ва салламның коралларын, кувшиннарын, кызына бүләк иткән тегермәннәрен күрдек. Бик шат булдык, җыласларыбыз килде. Әле дә ышанып бетмим, ничек менә шулай күп еллар, күп гасырлар сакланган әйберләр. Пәйгамбәр монда каядыр безнең янда йөргән шикелле. Тарихи ядкарларны үз күзләре белән күреп калырга теләүчеләр өчен бер көн вакыт бар. Иртәгә күргәзмәнең соңгы көне. Ул кичке 7-гә кадәр эшләячәк, керү бушлай. Инзилә Хөсәйнова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Без хәзер изге Булгар җыенына күчәбез. Быел анда 20 меңгә якын дин кардәшебез барды. Алар Идел буе Булгар дәүләтендә ислам динен рәсми кабул итүгә 1101 ел тулуны билгеләп үтте. Әлеге тантаналарда Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов, ил президенты идарәсеннән федераль кунаклар, төрле төбәкләрдән мөфтиләр, имам-хатиблар, Малайзия, Бангладеш кебек мөселман дәүләтләреннән делегатлар катнашты. Изге Булгар җыены быел Россия ислам дөньясы Казан форум халыкара икътисади форумының йомгаклау чарасы да иде. Булгардагы бәйрәм барышын күзәткән Фәйрүзә Мәҗитова репортажын карыйк. Булгар җирендә елга бер була торган бу җыенга мөселманнар рәсми тантаналар башланганчы иртәдән үк килә башлый. Гыйбадәт кылалар, борынгы мәчет нигезендә дуга укып теләк телиләр. Булгар бит инде данлыклы җиребез инде. Монда килүебез белән бик шат мин. Ел сайын киләбез. Бек әйбәт бөтен җирләр шулай. Рәхмәт шушы организовать иткән кешеләренә. Шушы изге җирләрне зират кыласыбыз килә. Безнең әби бабаларыбызның мөселман дине кабул иткән җирләребезне күреп шушында тынычлап кайтабыз. Моннан берничә гасыр элек Булгарга үтеп кергән ислам дине Җыенга килүчеләр иртәдән үк театральләштерелгән тамаша карый алды. Анда ислам динен кабул итү тарихы күрсәтелә. Монда Кулгали, Алмыш ханда, Багдад илчесе Ибн Фатлан образы да бар. Булгар җирләре менә шушы инде. Изге Булгар җыенына республиканың барлык районнарыннан төрле төбәкләрдән кунаклар килә. Аларны Рөстәм Миңнеханов сәламләде. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Әлбәттә, Булгар ул безнең нигезебез. Безнең Булгар булганда безнең
телебез, динебез, гырыф-гадәтләребез ул яшәячәк һәм сезнең һәммәгезгә дә менә бүген безнең белән бергә монда булуыгыз өчен кунакларыбызга чын күңелдән зур рәхмәт, уңышлар. Булгар җыенына Россия президенты каршындагы департамент җитәкчесе Евгений Еремин да килгән. Ул узган елда мондагы рәсми тантаналарда катнашкан иде. Сүзен татарча башлады. Исәмисез, добрый день. Ассаламу алейкум, дорогие друзья. Я очень рад приветствовать вас здесь. Мин сезне Россиянең изге урыннарының берсе булган Булгарда сәламләвемә шатмын. Бу җирләрдә моннан 11 гасыр элек татар халкының борынгы бабалары ислам дине кабул иткән. Бу җирләр безнең ил халкының алар нинди милләттән булуына карамастан уртак рухияткәрләре. Без бердәм халык, бу бердәмлекне кадерләп сакларга кирәк. Основы мировой религии ислама. Бердәмлек татулыгыбызны үзарабызда bütün milletler, bütün din ehilleri arasında ныгытып яшәүләрне Раббим насип итсен. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи тааля ва баракатух. Рәсми тантанадан соң җәмәгать намазы укыла. Моның өчен мөселманнар 13нчы гасырда төзелгән борынгы мәчет нигезенә килә. Җитәкчеләр дә, кунаклар да барысы бердәм булып сәҗдәгә китә. Намазны җәмәгать белән укуның әҗере күбрәк ди моны белүчеләр. Бу гаилә Чувашиянең Шыгырдан авылыннан, оныклары да үзләре белән. Аларда күреп үссеннәр дибез инде. Biz монда елына бер кат тәүбә итеп китәбез инде. Чит ил кунаклары монда Россия Ислам дөньясы халыкара икътисади форумнан соң безнең ил мөселманнарының гырыф-гадәтләре белән танышу өчен килгән. It is my first. Минем Россиягә һәм Татарстанга беренче килүем һәм Болгар белән танышуыма бик шатмын. Безнең беренче сәфәрнең шундый чарага туры килүе ул үзе бер мөгъҗиза булды. So happy. I had no idea actually about. Россиядә моның кадәр мөселман яши дип белми дә идем. Сезнең илдә төрле төбәкләр бар һәм анда ислам динен тотуларын монда килеп ләккәч кенә аңладым. Like entire Muslim states and entire like. But we heard about Tatar people. Татар халкы турында белә идем, ә менә аларның мөселман булуын белмәдем. Тарихыгызны өйрәнәм. Минем өчен Россиядә мөселманнарның булай яхшы яшәвен күрү бик рәхәт булды. Булгар җыены кунаклары Мөхәммәд пәйгамбәрнең ядкарларын күрә алды. Дагыстан мөфтиенең шәхси экспозицияләрендә кадерләп сакланучы 10 экспонат, пәйгамбәрнең чәч бөртеге, май савыты, кәсәсе, кылычы, истәлек тамгасы бинасына куелган иде. Алар белән Рөстәм Миңнеханов та танышты. Мы имеем возможность увидеть все, что пророк видел, дотрагивался. Большое спасибо, я тоже имел возможность. Экспонатларны күрергә теләүчеләр бик күп иде. Хәтта менә шундый чират җыелды. Бер сәгатьләп көттеләр, барыбер ядкарларны күрмичә китмәделәр. Шундый зур чират торсак та, менә Аллаһ Тәгалә безгә җиңеллек бирде. Шушында киреп, менә хисләрне менә чыктым мин. Менә күңелемдә шундый менә ишектер нур барлыкка килде. Мин бик шатмын, Аллаһ Тәгаләгә бик рәхмәтлемен шушында килүем өчен. Изге Булгар җыенының тагын бер күркәм традициясе ул Билбау көрәше буенча халыкара ярыш. Монда иң көчле спортчылар катнаша. Көрәшне Рөстәм Миңнеханов та бер елда калдырмый. Аны ул тамашачылар белән бергә карый. Болгардагы чемпионатта Азербайҗан көрәшчесе Җамал Фәйзиев батыр калды. Бүләкне ул Рөстәм Миңнеханов кулыннан ала. Награждается абсолютный батыр гала матча международных соревнований. Җамал Фәйзиев, Азербайджан. Главный приз на помост көрәш поднимает рекордсмен. Бер еллык тәнәфестән соң изге Булгар җыены дин кардәшләребезне кабат үзендә сыендырды. Монда килүчеләр әйтүенчә, алар тагын бер елга җитәрлек рухи көч һәм илһам алып китә. Фәйрүзә Мәҗитова, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. 2000-нән артык христиан якшәмбе көнне Казанда Мәскәү һәм бөтен Россия патриархы Кирилл уздырган бәйрәм литургиясендә катнашты. Аны Георгий Победоносец җәсәденең бер өлешен башкалага китерү уңаеннан Казан Изге Ана иконасы соборында үткәрделәр. Тантананы Яңа гасыр каналы эфирда күрсәтте. Георгий Победоносец хәрбиләрнең яклаучысы, саклаучысы булып санала. Христианнар җиңү өчен күмәкләшеп дуга кылырга республика районнарыннан, Россия төбәкләреннән җыелды. Изге җәсәтнең бер өлешен Россия шәһәрләрендә махсус проект буенча тәкъдим итәләр. Сентябрьгә кадәр ул 100 шәһәрдә күрсәтеләчәк. Воины и все защитники Отечества нашего, в заповедях Твоих утверди, крепость духа им не спасли, от смерти, раны, пленения сохрани.
Патриарх Кирилл Казан соборына истәлеккә дип Евангелие китабын тапшырды. Татарстан метрополиясеннән Мәскәү кунагына изге Ермаген сурәтен бердиләр. Литургия ахырында патриарх митрополит Феофан каберенә чәчәк салды. Исегезгә төшерәбез, патриарх Кирилл безнең республикага 4 көнгә килгән иде. Бүген Татарстанның Дәүләт Совет рәисе Фәрит Мөхәммәтшинның туган көне, аңа 76 яшь тулды. Россия һәм Европада танылган сәясәтче 30 ел гомерен парламент эшчәнлегенә багышлый. Ул халыкта һәм хезмәттәшләре арасында зур абруй казанган кеше. Фәрит Мөхәммәтшин республикада бердәм Россиянең бүлекчәсен, Халыклар ассамблеясын, волейбол федерациясын җитәкли. ТНВ иҗтимагый хәрәкәте башында тора. Котлау сүзләрен беренчеләрдән булып Рөстәм Миңнеханов юллады. Сезгә тәҗрибәле дәүләт эшлеклесенә бүген алып барган зур гамәлләрегезне тормышка ашыру өчен илһам, көч-куәт, барлык максатларга ирешүдә уңышлар телим дип язылган Татарстан рәисе тәбрикләмәсендә. Федерация Совет рәисе Валентина Матвиенко котлау телеграммасында үзегезнең зур һөнәри осталыгыгызны һәм сүзендә тора торган кеше булуыгызны күрсәттегез. Якташларыгыз мәнфәгате хакына тугры хезмәт итү тормышыгызның маягы булды һәм шулай булып кала дип язган. Дәүләт Думасы рәисе Вячеслав Володин сайлаучылар мәнфәгатен законнар аша хәл итеп, сез Татарстан үсешенә зур өлеш кертәсез дигән. Фәрит Мөхәммәтшинны Казахстан парламент рәисе Ерлан Кашанов, Россия төбәкләре закон чыгару органнары җитәкчеләре, өлкә һәм республика башлыклары, Дума депутатлары тәбрикли. Бүген Дәүләт Советы үзенең социаль сәхифәләренә чын мәгънәсендә тарихи кадрлар урнаштырган. 1997 елның маенда Минтимер Шәймиев ул чакта премьер-министр булып эшләүче Фәрит Мөхәммәтшинны 50 яшьлек юбилее белән котлый. Мне бы хотелось лично от себя, от имени сидящих здесь депутатов и всего актива республики поздравить вас этим молодым юбилеем, пожелать крепкого здоровья и успехов в этой нелегкой работе на этой должности. Поздравляем тебя от всей души. Бу минутларда Галиәскәр Камал театрында татарның улуг шәхесе Рабит Батулланың юбилее уңаеннан иҗат кичәсе уза. Аңа быел 85 яшь. Ул халыкка күп төрле юнәлештә иҗат итүче буларак таныш. Язучы, сценарист, режиссер, документалист, телевидениедә алып баручы, Коръәнне тәрҗемә итүче. Нәрсәгә генә алынмасын, татар теле һәм милләте өчен җан атып яши. Батулланың иҗат кичәсеннән Рүзәл Шәрипов. Татарстанның халык язучысы Абдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләгиясе. Каракүл бүрекле ак сакаллы Рабит Батулла ул 70-нче еллардан бирле шушы кабатланмас образда юбилеенда да сәхнәгә шулай чыга. Тик үзе генә түгел, ә киң кырлы эшчәнлеген чагылдыручы дистәләгән игезәге белән язучы, драматург, җәмәгать эшлеклесе, музыкант бүген уста биюче икәнен дә күрсәтте. Юбилярны Минтимер Шәймиев исеменнән котларга Васил Шәйхразиев та килде. Батулла сүзе һәр вакытта чакса туры һәм үтемле, мәгънәле һәм шифалы. Сезнең ихлас әсәрләрегез, асыл сифатларыгыз һәм күркәм гамәлләрегез барысы да газиз халкыбыз иҗтихадына хезмәт итә. Милләт баганасы дигән минем шигырем дә бар, Рабит турында ошынып, та милләтнең баганасы. Bütün татар дөньясының кешесе. Робертны мин бик хөрмәт итәм. Аның нәрсә өчен оригинал шәхес булуы. Ул мине электр шытыем заманнары бар иде. Шаяннар тапкырлар мәҗлесе дигән КВН шикелле татарның. Аңа инде ябырлып йөри торган халыгы име. Ишекләр сынып бетәдер ул вакытта. Рабит Батулла Зәй районында туып үскән. Артист булырга теләп 5 ел Щепкин исемендәге театр училищесында Ринат Таҗетдинов, Равил Шәрәфиев, Наил Дунай һәм башка данлыклы шәхесләр белән бергә белем ала. Оннан Камал театрына кайта, тик актерлык хезмәте озакка сузылмый. Рабит аганы телевидениегә балалар өчен тапшырулар режиссеры булып чакыралар. Берничә буын нәкъ менә Батулла киятләре, соңрак Батулла дәресләре программалары белән тәрбияләнеп үсте. Сөембикә турында тарихи роман Рудольф Нуриев Габдулла Тукайга багышланган хикәя риваятләр яза. Булардан күпкә җаваплырак эш Коръәнне төрекчәдән татарчага тәрҗемә итү. Ул 50 меңнән артык тираж белән басылып чыга. Иҗатхана белән таныштырмакчы булам. Анда әсәрләр күп, аларның барысында сөйләп бетереп булмый. Анда әсәрләр күп. 90 китап инде ул име, азмы күпме?
Кемгәдер ул аз, кемгәдер ул күп. Үз фикерле, үз юлы булуы белән аерылып торган, бөтен тормышын татар халкына багышланган улуг шәхес ул. Киң кырлы эшчәнлеге алдында баш иеп, бүген аны халык аягүрә алкышлады. Рүзәл Шарипов, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Бүгенге менә шундый яңалыклар, исән-имин булыгыз. Удобрение серии «Здравень» – идеальный выбор для подкормки растений. «Здравень» – экономично и просто. «Здравень» – это выгодно. Сыночек, привет. Привет, мам. Записали тебя на анализы в гемотест. Он и в твоем городе есть. Программа «Страна Гемотест». 5 базовых анализов по 290 рублей. Бесплатная консультация врача. А чем вам нравится стиральная паста «Альба Автомат»? Цветные вещи не теряют свою яркость. Отлично отстирывает сложные пятна. Удобный шар-контейнер. «Альба Автомат» стирает чисто, эффективно, удобно. Безнең телеканал өчен генә ясалган фантазияле штампланган чылбырлар һәм беләзекләр, лимон һәм кызыл төстәге алтын, чын патша бикә өчен бизәнү әйберләре. Bunlarның төрле формалары сезнең шәхесегезне ассызыклаячак. Нефертити коллекциясендәге чылбырлар һәм беләзекләр матурлык һәм нәзакәтлелек символы булып тора. Ювелирочка телеканалын операторлар шелтәрендә карагыз. В России каждая женщина может позволить себе потрясающий крем Любава каждый день. Любава – мой любимый крем. Теряйте нас там, где ездят машины. Для борьбы с вредителями Алатар быстро действует и долго защищает. Алатар. С 18 по 30 мая на втором этаже в Казанском ЦУМе распродажа индийских товаров. Участвуй в премии «Экология. Дело каждого». Скорее присылай научную или творческую работу на сайт экологияделокаждого.рф. Победителей ждут путевки на море, смартфоны, ноутбуки. Успей до 1 октября. Добро пожаловать на борт премиальных внедорожников Exit VX. Только в мае в Exit-центре РРТ с выгодой до 1 миллиона рублей. Пройдите тест-драйв в Exit-центре РРТ на Чуйкова 54Б. Подробности по телефону 207 2080. Кадерле тамашачылар, 26 майда Татарстанның ат казанган артисты Минвали Габдуллинның юбилей кичәсенә чакырабыз. Программада коллегалар һәм дуслар котлавы, шулай ук санаулы кишләр спектакле. Юбилейга рәхим итегез. Билетлар сатуда 16 яшьтән өлкәннәр өчен. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Республикабызда җылы һава урнашты. Киләсе минутларда тулырак танышырбыз. Daniel Master компаниясендә язгы бүләкләр дәвам итә. Үзегез теләгән корпус җиһазына 20% ашлама белән заказ бирә аласыз. Ашыгыгыз, акция бары тик май азагына кадәр гамәлдә. Белешмәләр өчен телефон 267 166. Яндекс Погода хезмәте хәбәр итүенчә, көньяк-көнчыгыш Бөгелмә баулы Азнакайда алмашынучан болытлы һава, явым-төшем ихтималы зур түгел. Температура көндез якынча 27 градус җылы, төнлә 13 градуска кадәр җылы. Төньяк-көнчыгыш Түбән Кама Яшаулы Алабугада шулай ук алмашынучан болытлы һава, көндез 28 градуска кадәр җылы, төнлә уртача температура +11 градус. Республиканың төньяк өлешендә Актаныш, Әгәрҗе, Менделеевскида җылы һава, көндез температура уртача +28 градус, төнлә 10 градуска кадәр җылы. Төньяк-көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта болытлы һава, явым-төшем көтелми, көндез якынча температура шулай ук 28 градус җылы, төнлә +10 градус. Көньяк-көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәледә явым-төшем ихтималы зур түгел, көндез уртача температура 27 градус җылы, төнлә 14 градуска кадәр җылы.
Чистай, Әлмәт, Мамадышта жылы һава, көндіз уртача температура 28 градус жылы, төнле плюс 10 градус. Киләсе тәүлектә һава торышында сизелерлек үзгәрешләр көтелми. Аверс банкы шәхси затларга һәм корпоратив клиентларга банк хезмәтенең барлык түрен күрсәтә. Бизнес өчен банк расчет касса хезмәте, кредит, банк гарантияләре һәм акчаларны эффектлы куллану алымнарын тәкъдим итә. Банк Аверс предлагает комплексное расчетно-кассовое обслуживание бизнеса, надежность проведения операций, онлайн-резервирование счета в течение 20 минут, открытие расчетного счета бесплатно, доступ к современным дистанционным сервисам, профессиональное сопровождение внешнеэкономической деятельности. Банк Аверс – надежный партнер для вашего бизнеса. Башкалабыз Казанда алмашынучан болытлы һава, явым-төшем ихтималы зур түгел. Көндез 28 градуска кадәр жылы, төнлә уртача температура плюс 14 градус. Җил көньяк көнчыгыштан, атмосфера басымы төркемеш баганасының 762 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 29%. Җирнең магнит кыры тыныч. Бүгенгә менә шулар. Студияда Эльвина Насыбуллина иде. Сау-сәламәт булыгыз.